Рост по промышленности 2%. Сәнәгать үсеше 2%, тулайым продукт буенча якынча 1,5 әтеп капиталга инвестицияләр күләме 660 миллиард сумнан арткан ике яклы очрашу зур күрсәткечләрне яңгыратудан башланды. Ил президенты әзер продукция экспорт үсешенә игътибар итте. Бу эшкәртү күләме артуга бәйле, диде Рөстәм Миңнеханов. Элек 7 миллион тонна кара алтын эшкәртелсә, бүген Татарстан 17 миллионга чыкты. Мы на 17 вышли, и еще вот 6 миллионов спустим. Это где-то 23 миллиона тонн. 6% более обрабатывающего сектора. Казан вертолет һәм авиация заводлары Татарстан һәм бөтен илнең тотрыклы үсешен тәэмин итә. Владимир Путин Ми-38 очкычы белән кызыксынды. Ми-38 уже есть, он уже получил сертификаты, поставляется Министерство обороны, будет поставляться и народное хозяйство. Ил базарында Ансат вертолеты үз урынын яхшы таба дип истәде Рөстәм Миңнеханов. Аның белән Кытай Халык Республикасы да кызыксына. Владимир Путин бу юнәлештәге эшне хуплады. У нас экономика позволяет решать задачи системно. Икътисад барлык бурычларны системалы рәвештә тормышка ашырга ярдәм итә, диде Татарстан президенты. Узган елны гына 38 проект тормышка ашырылды. Зур игътибар транспорт инфраструктурасына. Имин шәһәр программасы кысаларында узган ел республика һәм федераль үзәк ярдәме белән юлларны төзекләндерүгә 25 миллиард сумлык инвестиция җәлеп ителгән. Бу ел 30 проект тормышка ашырылыр дип көтелә. Шуларның берсе 3 елга исәпләнелгән һәм җәйге лагерьләргә кагылышлы. 94 объект тәртипкә китерелергә тиеш. Проект 7,5 миллиард сум белән бәяләнә. Я хотел бы вам доложить большое событие, которое пройдет в нашей стране. Это чемпионат мира по рабочим профессиям. Владимир Путин үзе старт биргән зур вакыйганы искә төшереп, Рөстәм Миңнеханов Татарстанның World Skills чемпионатын үткәрү хукукын алу көрәшен искә төшерде. Ул чакта без Париж һәм Бельгиянең Шарлеруа шәһәрен артта калдырдык. Татарстан җиңә белә, диде Россия президенты. Татарстан гына түгел, ил хөкүмәте һәм Росатом да ул чакта зур ярдәм күрсәтте, диде Рөстәм Миңнеханов. Ил башлыгын 22 август көнне чемпионатны ачарга чакырды. Без вас открывать не будем, сразу говорю, даже если это... Татарстан президенты чемпионаты эшче һөнәрләр буенча декларация кабул итү теләгендә җиткерде. Дөньяда бу әлегә бер илдә дә юк. Мы хотим, чтобы в рамках вот этого чемпионата принять декларацию, значит, о том, что вот эти рабочие специальности, в мире никто еще этого не делал. Вот, просили бы вас, значит, поручение в рамках открытия провести мероприятие и принять эту декларацию. Потому что все страны нуждаются в пропагандировании и подготовке рабочих специалистов. Все поддерживают, но как бы мы хотели бы, чтобы посыл 140 мең квадрат метрлы объект төзелгән. Бүген анда авыл хуҗалыгы министрлыгы коллегиясе, Россия юл хезмәткәрләре белән зур утырыш үткәрелде. Уникаль кырылма, масштаблы чаралар үткәрү мөмкинлеген бирә. Бу заманча уңайлы стандартларны бөтен илгә күрсәтергә кирәк, диде Владимир Путин. Я вас показал, телевидение здесь все покажет, здесь однозначно. Татарстанда эшче һөнәрләргә өйрәтүче 31 ресурс үзәге бар һәм иң мөһиме аларның товар җитештерүчеләргә бәйле булуы, дип билгеләп үтте республика башлыгы. Алар җиһазлар белән ярдәм итә. Очрашу барышында Казандагы берничә яңартылган объектка да тукталдылар. Отреставрировали, построили центр дзюдо, очень хороший. Центр называется Батыр. Батыр, а это Батыруш. Да, Батыр бывает один. И еще один очень интересный объект, он исторический памятник Шамовской больницы была. Это вам, мы хотели, чтобы это есть возможность у нас господина президента Турции пригласить. Это хороший проект, значит, он уже ждет от вас приглашения, так как я с ним увижу. Эшче һөнәрләр буенча чемпионат югары дәрәҗәдә үткәреләчәк дип ышанам. Сез моны эшли беләсез, диде Владимир Путин очрашу ахырында. Республика башлыгына уңышлар теләде. Я уверен, что мероприятие в рамках чемпионата мира по рабочим профессиям пройдет в Казани на самом высоком уровне. А мы со своей стороны сделаем все для того, чтобы оставить. Очень хорошо подключилась Голикова, Росатом, крупные предприятия. Полное понимание, большое спасибо. Иннополистан Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.